Урал җәмгыяте эшчәннәренең авыл хуҗалыгының һәр тармагында адымнары ышанычлы, эш нәтиҗәләре куандыра. Планнары да матур. Бүгенге көндә басуларда игеннәрне урып җыю тулы куәттә бара. Әйтергә кирәк, комбайннар уракка ныклап әзерләнгән. Яңа куәтле техникалар эш барышын җиңеләйтә, урып җыю срогын тизләтә. Ураллылар уҗым арышы, бурчак культураларын басуларда урып җыю эшләрен төгәлләгән. Безнең хәбәрчеләр төркеме килгәндә җәмгыятьнең арпа басуында уракның кызган мәле иде. 6 комбайн бер-бер артлы төшеп, иксез-чиксез диңгез иңләгән кораблар сыман иркен басуларны гизә. Көннәр яхшы торган чакта урып җыю эшләрен тизрәк төгәлләргә кирәк. Шуңа да тырышып, кара тиргә батып эшли ялан батырлары. Тәҗрибәле механизаторлар Илшат Миңнуллин, Венер Шәйхлисламов, Мәүлид Рахимҗанов, Илнар Әсәдуллин, Илвер Гыймазов, Эдуард Фаррахов куәтле Акрс Полиси Дон 1500 Б комбайнарында бөртеклеләрне суктыра. Гектар куәте 21 центнер тәшкил итә. Шоферлар Рәсүл Мустаяпов, Тимерсәлих Кәримов, Венер Бахманов, Илдус Мирзаяновлар КамАЗда яңа уңышны ындыр табакларына ташый. Алар көненә 9-10 рейс ясарга өлгерә. Безнең Урал җәмгыятендә кышкы культуралар алынып бетте. 178 гектарда арыш. Калган егетне ятканы булмаенча 50 гектарда кышкы будай. Алар алынып, симәне итеп салынып, әлемне эшкәртү бара, симәне итеп. Бүгенге көндә инде борчак тоже алынып бетте безнең. Гектар куәте 20. Ситнер 1 гектардан алынды. Әлеге көндә арпа, уру һәм согу бара. Буларда да симәнәгә салынасы, соңга инде без аларны урып алабыз. Шулай ук арыш чәчәләр, бер вакытта җир әзерләп, арышны 250 гектарлап чәчәргә планлаштырабыз, аннан соң кышка булайларга төшәбез. Килгән рейсларга Илүсә Галимәрданова һәм Фәүзия Гыйльметдинова төгәл учет эшен алып бара. Басулардан кайткан ашлыклар исә зафта эшкәртелә. Аерып әйткәндә, 2015 елда төзелгәндә орлыклар чүп-чардан тазартылса, икенчесендә тиешле кондициягә җиткерелә, киптерелә. Бу җаваплы эшләргә машинистлар Ринат Галиуллин, Илнур Сафиуллин һәм аларны алыштыручы Азамат Гыймазовлар идарә итә. Салам артларыннан преслана. Анда Назиф Сәлимов, Илвер Шәйхлисламов, Рөстәм Галиев тырышлык сала. Рулоннарны МТЗ-82 тракторына кон тагып Альберт Иванов һәм яңа GCB тракторында Венер Ибрахимов тии. Водительләр Рамил Галиев һәм Радик Ямалетдинов КамАЗларда ташый. Фирма территориясында Радик Шәйхлисламов бушатып өйә. Җәмгыятьтә бүгенге көндә яңа уңышка нигез салу кебек мөһим чарада башкарыла. Агротрон 265 тракторына тагылган Цитан чәчү комплексында Рөстәм Габдуллин арыш чәчү белән мәшгуль. Чәчү алдыннан һәм аннан соң көтүкләүне МТЗ-12-21 тракторында Ринат Хәйретдинов башкара. Менә шулай бүген ураллылар басу кырларда икмәк язмышы өчен көрәшә. Үстергәнне түкми-чәчми җыеп алырга омтылып эшли. Җәмгыять җитәкчелеге тарафыннан билгеләнгән бурычлар уңышлы тормышка ашырыла. Маяк редакциясының махсус хәбәрчесе Гүзәл Фатхуллина, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.